Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, кадерле телевизор караучылар. Туры эфирда сезне сәламлим мин, Айзилә Батырханова. Тапшырубызның иҗат төркеме шушы минутларда безнең белән булган һәр тамашачыга күтәренке кәеф, уңышлы эш көне теләп кала. Бүген 5 апрель, чаршамбы көн. Бу көн тарихта нинди вакыйгалар белән истәлекле? Бергәләп барлык. 5 апрель – халыкара әхлак көне. Әхлакый принципларның алтын кагыйдәсе кешеләргә карата мәрхәмәтле булу, үзара булган мөнәсәбәтләрне дус һәм ихтирамга нигезләнеп төзү. Көнебезне әхлак кагыйдәләреннән башлыйк. 5 апрель – Татарстан Республикасы гимны авторы, шагыйрь-фронтовик, драматург Рамазан Байтимировның тууына 100 ел. Рамазан Байтимировның тормышыннан берничә факт. Изге Рамазан айында туганга аңа Рамазан дип исем кушканнар. Ул фашизмга каршы көрәшнең алгы сызыгында була. Гвардия һава десанты бригадасы сафларында Балтика, Чехословакия, Венгрияны азат итүдә катнаша. Сугыштан соң Казан дәүләт университетын читтән торып тәмамлап, иҗат белән шөгыльләнә. Аның шигырьләренә Рөстәм Яхин, Сара Садыкова, Әнвар Бакиров һәм башка күренекле композиторлар көй язган. Рамазан Байтимиров милләттәшләребез өчен ифрат зур бүләк калдырып китте. Аның туган ягым шигыренә Рөстәм Яхин иҗат иткән җыр Татарстан Республикасының гимны. Күп гасырлар кичкән чал тарихлы, гүзәл Татарстаныбызның үз йөзе бар. Элек-электән бездә аяк киеме тегү, читек һөнәрчелеге киң таралган кәсеп саналган. Читекләрнең күнен кисү һәм махсус җөй белән кулдан ялгау үзенчәлекле ысул. Төсле күннәрдән бизәк өстенә бизәк тегелә, арасында чигүле бауга охшаш җөй хасил була. Милли аяк киемнәрен соңгы елларда биюче кызларда гына түгел, көндәлек тормышыбызда зәвыклы ханымнарда да күрергә була. Мәдәният министрлыгының киңәйтелгән утырышында да республикабыз рәисе моңа аерым басым ясап, үзебездән башларга кирәклекне ассызыклап үтте. Чынлап та каюлы күн югары технология ул. Аны сакларга кирәк. Ул һөнәр буларак күңел бизәкләре, халык җәүһәре буларак кирәк. Милли һөнәребез яшь режиссер Бай Хайруллинны да кызыксындырган. Ул Казан җые дип исемләнгән документаль нәфис фильм төшерергә ниятләгән. Бу турыда ул үзе безгә тәфсилләп сөйләр.
Бай, исәнмесез? Хәерле иртә. Сәлам Азиля, хәерле көн, Татарстан. Бик шатбыз сезне студиябызда күрергә. Инде. Һәрбер нәрсә идеядан, фикердән башлана. Моның турында безгә бер акыл иясе дә әйтеп калдырган. Менә сезне, бай, әлеге идея ничек рухландырды? Һәм менә бу бер көндә туган идея булдымы? Әллә инде еллар дәвамында уйланып килгән эш булдымы? Бу теманы мин озак эзләдем. Иң элек биләр турында кино ясагач, мин алга таба эзләвен дәвам иттем инде. Ниндирәк темага кино төшереп була икән дип. Миңа монда бик мөһим иде инде кешеләрнең горурланырлык булсын өчен һәм барлык кешеләр таныш булсын бу тема. Мин китаплар укып, музейлар буенча йөри башладым. Көннәрдән бер көнне Казан Арты музее Арчага кайттым. Миңа мондагы кызлар, егетләр сөйләделәр безнең читекләр турында, Арча милли фабрикасы турында. Мине бу бик тә илһамландырды һәм мин шу турыда кино ясарга булдым. Киләсе кино шушы темага булачак. Гаиләгездә читек һөнәрен сайлаган кешеләр бар идеме соң? Барыбер бит инде нәрсәдер этәргә тиеш кешене. Әллә юкмы? Бар. Минем очракта кичен вакыттан мин биюгә ярдым. 1нче класстан 11нче класска кадәр. Һәм шу вакытта безнең гел аякта читекләр иде инде. Мин шу вакыттан гашык идем. Шуңа күрә бу тема миңа аеруча мәхәббәт уята күңелдә. Чөнки балачактан килә ул миңа. Чынлап та менә ул темага кереп китсәң, анда бит шул кадәр кызык, әйеме? Менә мин хәтта бу теманы шушы тапшыруга әзерләнгән вакытта да укып утырган идем. Арча районыннан Рамазан һәм бер ханым, алар бит барганнар Солтан байга һәм Казанга барып, нәкъ менә шушы читек ясау һөнәрен өйрәнгәннәр икән. Аннан соң инде аны 1 ел дәвамында өйрәнеп, кире Арчага алып кайтып, Мүлмә авылында артель ачып җибәргән булганнар. Менә шундый бик кызыклы тема, аны чынлап та өйрәнергә бик кирәктер дип саныйм мин. Аннан соң менә сез әйттегез, сез Арча ягында өйрәнгәнсез дип. Менә мин үзем дә бяз кызы буларак шулай горурланып әйтә алам, безнең якта да нәкъ менә читек ясау һөнәрчеләре бар. Бик шатмын. Хәзер инде темага әйләнеп кайтыйк. Чынлап да менә сезне шулай илһамландырган әлеге тема һәм сез документаль нәфис фильм төшерергә уйлагансыз. Ничек итеп менә шу ике жанрны берләштерергә булдыгыз? Минем уйлавымча, кешегә төплерәк мәгълүмат керсен өчен, мәсәлән, безнең бер кеше мастер сөйли икән читек ясау турында. Шул параллель рәвештә шунда күрсәтергә кирәк, аны ничек ясыйлар. Без моны инде махсус нәфис рәвештә төшерәбез һәм өстәп җибәрәбез документаль безнең тарих тагында аңлашылырсын булсын. Аңлашылсын өчен. Аннан соң да гына әле менә карап утырган идем, мокюментарн дигән шундый бер яңа затлы сүз уйлап тапкансыз. Монысы нәрсә? Монысы инде безнең күбрәк. Менә бу фильмны күрсәткән вакытта, менә мин бай белән сөйләшкән вакытта, бу безнең мокюментарн жанрында булачак дип әйтте ул миңа. Шуңа күрә дә безнең тамашачыларыбызга да кызык булыр дип саныйм. Нәрсә турында бу? Бу күбрәк инде безнең маркетинг сүз дисәндә була. Һәм документаль белән нәфисне бергә берләштергәндә шундый сүз кулланыла. Шуңа күрә мин дә моны алырга булдым үз фильмым өчен. Экспертлар да катнаша дип әйттегез. Сез әйеме документаль булгачтан кемнәрне сайладыгыз, кемнәр булачак ул? Шулай безгә бик кызык. Безнең бу кино мин берлектә Мира Рәхмәт белән бергә эшлим. Аның мәктәбе бар. Ул шулай кешеләрне шушы мозаика белән эшләргә өйрәтә аның мәктәбендә инде. Һәм без экспертлар чакырдык, чөнки безнең кинода кеше тикшерә, карга өйрәтергә тиеш. Безнең очрактан бу Лилия Саттарова булачак. Аның хезмәте бу өлкәдә бик зур. Һәм дә шулай безгә Арча музей кешеләр булыша инде. Бу кино ясаганда төшергәндә безгә әйттек, шул читекләр белән тарихи яктан сөйләп. Димәк, сезнең фильмыгызда хәтта шулай ук бу һөнәрнең аслына да өйрәнергә мөмкин булачак дигән сүз бу, әйме? Өйрәнергә, танышырга, хәзерге һәм элек эшләгән мастерлар белән бергә. Менә бит. Кемнәрне таптыгыз? Кемнәр алар менә бу элек эшләгән мастерлар? Бәлки аларның исемнәрен дә атап китәрсез? Исемнәр алар ашкы бик күп, исән сау барысы да. Һәрберсенең исемен хәтерләп бетермим. Мәсәлән, без Мүлмәгә бардык кунакка. Менә ул авылда бик күп мастерлар әллә исән сау яшәп яталар. Без алардан интервью алып кайттык инде. Димәк, бу интервью жанры һәм нәфис фильм бергә үрелеп барачак, әйме? Бу бик кызык миңа калса. Нәфис фильмга килгәндә асылында нәрсә ятачак? Безнең асылында ятачак тарих, безнең Мәскәүдә яшәгән бер Ләйлә исемле кыз. Ул дизайн белән шөгыльләнә. Һәм моңа бирелә инде шундый эш, яңа төрле заманча аяк-кием уйлап табырга. Бу кайта безнең Арчага, чөнки ул әти-әнисе шунда яшәгән булган. Кайтып, өйрәнә башлый шушы Арча милли аяк-киемнәр фабрикасы тарихын.
Һәм үзедән яңа төрле аяким ясаячак, һәм без үзебезнең кинода күрсәтәчәкбез. Мәсәлән, без ничек күрәбез шушы аякимнарны хәзерге заманда яшьләр өчен ничегрәк күрсәтеп була икән дип әйттек инде. Бераз кечкенә генә модернизация ясыйбыз шушы аякимнарга. Бай, менә безнең телевидениеның алтын фондында 1895 елда төшерелгән бер фильм саклана. Аның режиссерлары Виктор Беспалов һәм Риорита Рубцова. Менә бәлки сезгә дә кызык булыр. Әйдәгез әле шушы фильмнан бер үзек карап үтик. Миңа калса, бу тарихка бер күз салу булыр безнеңчә. Әйдәгез. Если ты на белом свете 100 объедешь городов, все равно таких не встретишь расчудесных башмачков. Нет нужды ездить в 100 городов. Чудо-промысел рядом с Казанью, в рабочем поселке Арск. Задача современных умельцев сложна. Не отступая от традиций, выпускать узорную обувь для дома и улицы, для отдыха и национальных художественных коллективов. Үз һөнәрен шул кадәр яратып башкаралар, чынлап та менә бит ул. Бу һөнәрчелекне, бу һөнәрне кире кайтарга кирәк. Һәм менә сез бу эштә берникадәр бер этәргеч бай. Менә бу җаваплылыкны тоясыздыр сез, әйеме? Чөнки яшьләрдә менә бу һөнәргә мәхәббәт уяту бик кирәк. Бик матур кино меня бик тә ошады. Уятыра кирәк. Килешәм. Димәк, инде сез дә менә бу фильмны карап, үзегезгә тагын ниндидер кызыклы якларын ачкансыздыр дип уйлыйм. Бик матур кино. Хәтта шулай ук сезнең фильмга әйләнеп кайтсак, фильм инде төшерелә башладымы? Төшерелә башлады. Без әле вакытта документаль өлешен алып барабыз. Төрле мастерлар белән очрашып, интервью алып, Аллай берсә җәйгә табыз нәфис өлешне керәчәкбез. Табигать матурланган бераз көтеп торабыз инде. Һәм дә фильмның премьерасына килсәк, безнең максат 2024 елның кышында күрсәтергә безнең тамашачыларга киноны. Кайларда күрсәтеләчәк әле фильм? Безнең план буенча Казанда ябык премьера уздырырга һәм башка төбәкләрдә безнең татар халкы яшәгән күрсәтергә таныштырган безнең чит икләр белән әлбәттә. Шулай ук алга таба бәлки анда прокат форматын карап үтербез, шуңа күрә бу яклары әлегә планда сөйләшәбез, уйлыйбыз ул якларын. Димәк, инде бик тиздән безнең тамашачыларыбыз өр-яңа, безнең инде матур читекләребезне бүген алар безнең хәтта студиябызны бизәп торалар. Матур читекләребез турында Казан җые дип исемләнгән фильм карый алачак. Исемен дә бик матур итеп сайлагансыз. Үзе ярдәм итте. Үзе ярдәм итә исеме. Бер генә сорау, бу фильм безнең татар телендә һәм рус телендә булачакмы? Иң беренче рактан бу кино безнең татар телендә булачак, һәм рус теленә тәрҗемә.
Бик яхшы. Бай, без сезгә уңышлар телибез. Әлбәттә, инде бик зур эшкә алынгансыз. Һәм инде әлбәттә безнең тамашачыларыбызның бәлки аларның да ярдәм итәселәре килсә, сезгә мөрәҗәгать итә алалар. Бай Хәйруллин социаль челтәрләрдә таба аласыз Байны. Бик зур рәхмәт. Сезгә рәхмәт, бик зур. Бу уңышлар иде. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Иртәгә иртәнге сәгать 9-да Россия 1 каналында Татарстан дәүләт телевидениесы әзерләгән милли тапшыруларны карарга онытмагыз. Тапшырубызны Римма Ибраһимов башкаруындагы Сәхтиян читек җыры белән тәмамлыйбыз. Стерла я подошвы своих сапожков. Кого же полюблю, как не тебя? Ведь ты заметнее других для моего сердца.